Гөлназ Асаева белән Айдар Ракиповны нәрсә берләштерә ала? Алар икесе дә Башкортстаннан бергә концертлар куялар һәм бергә тәмле көрәштә катнашалар. Шимбә көндезге сәгать 11-дә TMTV каналында тәмле көрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.